Шулай ук Түбән Камада да бушлай татар теле дәресләренә чакыралар. Биредә укулар 10 октябрьдә башлана. Матур гадәт буенча быел да 2 төркем эшләячәк. Телне тирәнтен үзләштерү һәм башлангыч группа. Биредә әзерлек ничек бара? Алдагы язмада. Менә без сезнең белән мәчеттәге татар теле кабинетында. Бу кабинетта безнең инде 4 ел дәвамында татар теле дәресләре үткәрелеп килә. Быелгы уку елында ул тагы да матурланып китте. Әлеге бүлмәгә керүгә үзеңне авылга кайткандай хис итәсең. Казан рәссамы стенада табигать күренешен төшергән Үзәк мәчеттәге әлеге кабинет татар теле дәресләре өчен махсус әзерләнә. Ул укучыларны инде кабул итәргә әзер. Мин барлык татар телен өйрәнергә теләүче ханымнарны мәчеткә шушы гүзәл кабинетка чакырам. Программа безнең эшләнгән, шушы программа буенча без телне өйрәтү буенча эш алып барабыз. Егетләребезне дә чакырабыз. Менә узган ел безнең 2 төркемгә 12 шәкертебез булды. Алар үзләренең белемнәрен тирәнәйттеләр татар теле үзләштерү буенча. Быел да шулай ук 2 төркем эш алып 2 төркемдә эш алып барга исәп тотабыз. Иншалла. Һәм инде кетип калабыз. Дәреслекләр белән диния нәзарәте тәэмин итә. Аларны Россия Ислам институты белгечләре төзегән. Укулар атнага 2 тапкыр узачак. Кичке 6-дан 8-гә кадәр. Укытучылар, югары белемле филологлар. Укулар бушлай үткәреләчәк. Түбән Камаларга дәресләргә килгәндә үзләре белән дәфтәр, каләмнән тыш битлек тә алып килү сорала. Шушы көннәрдә Үзәк мәчеттә дини гыйлем алучылар өчен дә дәресләр башланырга тора. Намаз, бәхет ачкычы курсы Түбән Камаларда аеруча кызыксыну уяткан. Түбән Кама мөхтәсибәте төзегән программа буенча шәһәрдәшләр 5 дәрес эчендә намаз укырга өйрәнәчәк. Теләүчләрне 10 октябрьдә көтеп калалар. 5 шимбә ул дәвам итә. Атна сайын 3 сәгать дәрес булачак. Шушы дәресләрдә кешеләр ислам дине нигезләрен, нәрсә ул ислам дине, кем ул мөселман, гомумән инде мөселман булу нәрсә дигән сорауларга җавап табалар һәм шушы дәресләрдә намазны дөрес итеп, бөтен шартларын үтеп, укырга өйрәнеп китәләр. Гөлия Нигъмәтуллина, Фәхри Исламов, Яңалык.